17 марттан коронавирус инфекциясының таралуына юл куймас өчен Башкортстан башлыгы Ради Хабиров республикала югары әзерлек тәртибен индерде. Хауымыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Вирус таралуына юл куймау максатында мәгариф оешмаларында ниндәй саралар күрелә? Ошо хакта һөйләр өчен Башкортстандың мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиеваны сакырдык. Әлфия Закировна, хауымыгыз. Шулай итеп белеү безсә коронавируска шиге астында берничә баланы тикшерүгә алгандар ине. Буны һөҗүмтәләр инде бу балалар сирлеме әллә юкмы, нимә асыкланды? Һаулык һаклау министрлыгының әйтүе буенча кичәге сәгать 8-дә үткән брифингта әйтү буенча 49 баланың 8 бала әле тикшерү үтә. Бұл балаларда коронавирус вирусы табылмаган дип безгә әйтелде. Һәм улар әлеге вакытта давалану курсы үтәләр. Һәм яңгы каникулдар тиздән башланырга тора. Улар касанга тиклем озайтылды, ничек үтәр? Каникулдар мәктәптең балалары өчен язгы каникулдар 21 марттан 5 апрельгә тиклем булачак. Безнең балалар был арала каникулда укымаячактыр. Ягъни дистанцион уку булмаячак ул сырда. Каникул вакытында дистанцион укыту булмаячак. Балалар тулгынса ялтан гына димәк. Ялтан гына без уларга һәм ата-әсәләргә үзебезнең хат ибәрәсәкбез. Балаларга ата-әсәләр йыелыштарында аңлатмалар бирәсәкбез һәм яңа бәлки кушымталар безнең мәгариф министрлыгының сайтында дистанцион уку буенча ниндәй сайтларда яңа мәгълүмат буласак һәм бәлки ошо вакытта балалар сит телләрне өйрәнер, бәлки туган телләре буенча белемдә кушымталарды бирәсәк без һәм безнең үзебездә веб-ресурс булдырылды, интерактив башкорт теле дигән, бәлки безнең балалар вакытларын бушка үткәрмәенчә шу файдалы эшләр белән булырдар дип без өмет итәбез. Һәм анда безнең онлайн дәресләр дә буласак, оригами, бәйләү, бәлки башка эшләр буенча өйрәнергә безнең балаларыбыз өстәмә белемдәр алырга мөмкин буласак. Язгы каникулларның вакыты озайтылмасмы? Бұл һорау 6 апрельгә тиклем караласак, эпидемиологик ситуацияны карап, һәм әле төптән генә ул һорауга җавап юк, бәлки дистанцион форматка күчердер, яисә язгы каникуллар озынаясак. Дистанцион укытуга килгән сакта бүтән ата-әсәләр дә бу формага күсә алмый, чөнки араларында медицина хезмәткәрләре бар, шул укытучылар мәсәлән, ундай ата-әсәләр өчен ниндәй ысул хайланасак? Безнең Башкортстан Республикасы башлыгы карары менән, Ради Фаритовичның карары менән ата-әсәләрнең гаризалары буенча башлангыч класс укучылары, 1 класстан 4 класска тиклем укучылары айрым төркемдәр булдырырга мөмкин, улар өчен 15 кешегә тиклемге айрым төркемдәр ул балалар менән укыту алып барылсак. Ул балаларның ата-әсәһе эшләһә, уларны калдырырга урын булмаһа, мәктәп ата-әсәләр гариза язырга мөмкин, уларга мәктәптәргә үзләренең гаризаларын тапшырырга. Ул балалар өчен ашату оештырыласакмы? Уларга ашату оештырыласак. Дистанцион укытуга килгәндә ул касанга тиклем дәвам итү ихтимал? Дистанцион укыту 6 апрельдән башланырга мөмкин. Әйттем бит инде, яһә ошо язгы каникулларда озынайтасак, яһә дистанцион формага күчәсәк, бәлки безнең илдә, безнең республикала коронавирус үтмәһә, уңа тиклем асыклык булһа, без айрым ситуацияга карап хәл итәсәк. Буны ошо дистанцион укыту ул балаларның белем сифатына йогынты яһамаймы? Ата-әсәләр борсылу да белдерә кайберләре, яйгә укуга күчмәсләрме дигән ошондый һорау. Безнең бүгенге көндә был эшләр, асыклау эшләре алып барылсак, барыла безнең мәгариф министрлыгы менән уку йортларынан, мәктәпләрдән без
Шул мәгълүматты алабыз. Улар дистанцион формага күчергә мөмкинчелекләре бармы, юкмы? Техник материал база һәм интернет үткәнме бу мәктәпләргә, юкмы? Һәм ата-әсәләрнең мөмкинчелекләре бармы? Шул эшләр әле алып барыла Мәгариф министрлыгы менән. Балалар баксалары нисәгә эшләй? Балалар баксаларын эшләрен дәвам итәсәк, улар каникулга китә алмый, монда бәләкәй балалар, безнең ата-әсәләр бөтәһе эштә, балаларны өйдә берүдән калдырып булмай, шуңа безнең балалар баксалары эшләясәк, онда тексиктерелү саралары, профилактик саралар ныгайтыласак. Башка ведомстволарда караган уку йортларына караганда, мәсәлән, шул спорт мәктәпләре, я булмаса музыка мәктәпләре, улар ничек эшләй? Мин бу туралы әйтә алмыйм. Спорт министрлыгы бу туралы үзләренең брифингтарын үткәрергә тиештер һәм безнең ведомстволары кәңәшмәләр хәрәкәтләре мөгаенда. Югары көндә безгә караган Мәгариф министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгына караган өстәлмә белем учреждениеләре үз эшләрен дәвам итәсәк. Югары уку йортларына һәм урта һөнәри уку йортларына килгәндә, улардагы студентлар ничек укыячак? Бүгенге көндә югары уку йортлары безнең Уфәлә урнашкан Уфәлә һәм республикабызда урнашкан югары уку йортлары 18 марттан, кайһы бирләре 18 марттан күстеләр, 23 мартка тиклем бөтәһе күсергә тиештер ошо дистанцион форматка укытуга. Һәм урта һөнәри белем бирү учреждениелары 20 марттан бөтәһе күсәсәк дистанцион формага. Шул вакытта без беләбез бердәм дәүләт имтиханы һәм 9 классларда тамамлаучыларга дәүләт имтиханы, дәүләт аттестациясы тора, улар буенча нинди карарлар бар, кисектерелерме? Безнең бу бердәм дәүләт имтиханы һәм төп 9 класстан һәм бирә торган дәүләт имтиханнары алдан безнең айрым авырган балалар, бәлки теге ярыштарга, яй көне ярышта була торган балалар гаризалары менән алдан бирә торгандары, ул экзамендар булмаясак, бу экзамендар төп вакытка күсерелде. 25 майдан һуң бөтәһе бергә безнең бердәм дәүләт имтиханын һәм төп имтиханды бирәсәктер балалар. Урта класстардагы бөтә Россия белем тикшерү эшләре ничек аткарылыр һәм? Бөтә Россия белем тикшерү имтихандарын безнең мәктәптәр үзләре уның вакытын үзләре табасактар, әйтәсәктер һәм бу вакыт май айына күсерелде. Шулай кисектерелә килә инде булды. Бына хәзер алдан әйтеп үттек, кайһы бер балаларның олимпиадаларда катнашуы күзаллана иде. Олимпиадалар һуң нисек, улар кисектерелерме? Бу туралы нинди карар бар? Олимпиадалар турасында әлегә айрым карар юк. Бу кисектерелде. Оның әле вакыты, касан үтәсәктәре әле билдәле түгел бүгенге көнгә. Һәм бына тиздән каникулга китәсәктәр укучылар, бу вакыт эчендә мәктәпләрдәге укытучылар һәм коллектив гомумән нинди эшләр белән мәшгуль була? Укытучылар бу вакытта эшләясәк һәм безнең Мәгариф министрлыгы карары менән бу укытучылар үзләренең белемнәрен камиллаштырасак һәм дистанцион белем бирү буенча үзләренең белемнәрен камиллаштырасак. Шул вакытта мәктәпләрдә мөгаен ниндидер бу вирусты искәртү саралары үткәреләләр. Шулай дезинфекция. Дезинфекция, башка өстәмә саралар мәктәпләрдә үткәреләсәк булар. Мәгариф министрлыгы көн һайын брифинг үткәрә, уның үткәрү вакыты ничек һәм унда нинди мәгълүмат яңгырый? Мәгариф министрлыгы безнең Һаулык һаклау министрлыгы менән беррәттән киске сагат 8-дә брифинг үткәреләр, бергә үтәсәк. Унда бу брифинг Һаулык һаклау министрлыгы алып бара һәм унда төрле министрлыктардан һәм башка органнардан, комитеттардан белгечләр катнаша һәм безнең Мәгариф министрлыгы бу эштә бергә эшләй. Безнең бу мәгълүматты адактан кайда күреп була?
Бұл мәгълүмат безнең министрлыктың сайтында бар, һәм Һаулык һаклау министрлыгының сайтында бар. Бу информация. Ата силәргә ошо арала нинди кәңәшләр yetkерергә теләр инегез? Ата-әсәләргә бердән паникага бирелмәскә, хаклану сараларын күрергә һәм безнең айрым кызыл линия эшләп килә министрлыктың, уның номерын әйтеп үтәйм: 292 11 52. Һәм шулай итеп тагыла бер тапкыр кабатлайык. 292 11 52. Бұл кызыл линия эшләп килә. Ата-әсәләрнең ниндәй һораулар, бурсулыктары бар, шул телефонга шылтыратып, үзләренә җаваптар ала һәм шу брифингты сәгать киске 8-дә тыңларга, официаль информацияны тыңларга, паникага бирелмәскә дип әйтәм инде мин ата-әсәләргә һәм балаларга. Әңгәмәгә дә сезне рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, мәгариф оешмалары коронавирус буенча югары әзерлек шартларында уку процессын ничек оештыру хакында Башкортостандың мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева белән һөйләштек. Якындарыгызның һәм үзегезнең сәламәтлеккә игътибарлы булыгыз.